Гадәттә бит инде мөфти ул һәрбер республиканың алып булсын ул мөселман республикаларның ул инде югары дәрәҗәдәге авторитетлы, абруйлы кеше. Бездә ул шуннан да сакланып калдымы? Әгәр әлеге авторитет менә бу иҗтимагый палатага үтү-үтмәү мөфтинең нәрсәгә бәйле дип уйлыйсыз? Ну, аңардан тора инде. Ул бит менә гафу итегез. Мин дә иртән бер интервью бирдем, име? Менә хәзер килдегез. Һәр минем мәкалә бизнес онлайнда әзер име, мин җибәрәм. Әле кичкә хәтле тагы бер-ике журналист шалтыратыр. Әле мин махсус моның белән шөгыльләнмим. Миңа ул кирәге дә юк, име? Ләкин син шулай эшләмәсәң, журналистлар белән, синең рейтинг ничек булсын? Аннан абруй дигән нәрсә бар. Абруй ул бит ниндидер вакыйга була икән, синең фикерең булырга тиеш. Фикерең әле үзеңнеке генә түгел. Ярый, мин дә үземнекен генә әйтә алмыйм. Менә институтта мин бит директор булып, име? Әйтәм, әле кайберләр әйтә, ага, элекке киңәшче дип, име, теге стиләр. Әйе. Син теләмәсәң дә, минем шәхсән фикер дисәң дә, име, алар әле стап җибәрәләр. Шулай булгач, алны артны карап, име, алга карап, шунсыз булмый. Шуңар монда ул мөфти эше булай гына җиңел түгел, һәм оештыру эше генә түгел. Мөфти элек-электән татарлар булган ул абруйлы ислам динендәге бер инде авторитет, галим буларак та үз фикерен әйтергә тиеш. Һәм татар тарихына ябышып ята торган, аны дәвам итә торган. Безнең Госман хәзрәт күбрәк гарәп илләрдә булды. Син бит татар җирендә, менә монда утырасың. Шуңар шуның мирасына, шуның гореф-гадәтенә таянып эшләргә тиеш. Ә тегеләргә карасаң, аны күрде, анда сугыш бара. Бөтен гарәп илләрдә. Һәр көнне мин Евроньюсны ачам да, куркып теге гарәп телдән куркып, менә дөрелтәп китәм мин. Каятан сугыш башланды дип. Хәзерге мөфтин әйтәләр инде Төркиядәге Исмаил ага юнәлешенә, төркеменә караган һәм шул юнәлешне монда да җәелдергә тели. Ягъни төрек исламын җәелдергә тели дигән фикерләр дә бар. Сез ишеткәнегез бар микән ул хакта? Ну, аның турында ишеттем инде. Мин булай ул эшләргә бик кысылмыйм. Минем теге үз вакытында Госман хәзрәт белән ара бозылган иде. Мин хәзер теге бозмас өчен араны име кысылмыйм ул эшкә. Мин үз фикер бар. Ул фикер белән күп имам уртаклашмый. Алар аны кабул итмәй. Менә ничек диалогка чакырырга соң аларны, алайса, Рафаэль әфәнде, менә әйттегез бит, татар тарихына ныклап ябыша торган имам кирәк дип. Аңларга кирәк. Кем безнең Ризаэддин Фәхретдин булган? Мәрҗәнидән белергә кирәк. Муса Биги, менә шуларны төпләр. Төркләр бит бездән өйрәнгән. Алар бүген дә хөрмәт итә. Менә 20-нчы гасырда Муса Бигиевтан биегрәк галим булмаган ул ислам динендә. Һәм бүген дә юк. Мин аларны бөтенсен укыдым. Якында берәүдә тормый. Гарәпләрнеке алар бит инде примитив. Аны укып та булмый. Анда фикер дә юк. Технологиялар да юк, белем дә юк. Бер нәрсә, фән дә юк. Бер ни юк. Вагаз, ирету, алай гына булмый. Син бит ниндидер файда китерергә тиеш. Халыкка аңар булышырга. Иң беренче булып. Ул шуның белән җәдитләр, шуның белән үстелә. Бу безнең татар мирасы. Ул бөтен ислам дөнья өчен бер үрнәк. Һәм ул үрнәк калачак та. Бу минем генә фикер түгел, һәм акыллы ислам дөньясында җитәкчеләрнеке. Алар үзләре миңа Ихсан Аглу бит инде беләс, бик данлы теге ислам дөньясында зур өмет белән карый Татарстанга. Бер караганда мөфтиятның идарәсе зур, аның анда Хызур дигән нәшриятлар, сайтлар эшли бит инде. Һәрбер шундый оешманың инде масс-медиасы бар үзенең, әйме? Алар гына рейтинг тутыра алмыймы әллә мөфтигә? Алар гына абруй өсти аламы? Менә мин әйттем, син ачык күрсәтергә тиеш. Ничек син үз халкыңа хезмәт итәсең? Ул күбрәк бит имам без Аллага хезмәт итәбез шуңар дип. Пәйгамбәр әйткән бит халыкка эшлә дип.
Менә шул дип, син халыкка эшләмәсәң, син барыбер абруең, рейтингың үсми. Республикага, халыкка. Шул. Кайберләре бит инде теге әйтмешли, бик приземленный, имә. Хаман уйли, милек турында, тегесе, бусы, мин аның турында сөйлисем килми. Без бит дөньяви, безнең конституция бар, законнар бар. Я без ханым шариғат дейбез. Нәрсә турында сөйлейбез? Нинди Ханафи бүген? Ханафи бит ул 8-нче гасыр. Ничек бүген 8-нче гасырны кертеп була? Шулай булгач, имам бит ул беренчедән дөньяви университетны бетергә тиеш. Миңа калса. Беренчедән дөньяви университет, аннан дини университет. Менә шунда ул имам. Шунда кеше аны тыңлый. Шуннан соң аның абруе була. Булай миңа сөйләү теге колды булай тотаргамы, булай тотаргамы? Дәүләтнең нинди сулышта сулавын аның йөрәк тибешен тоясыз инде. Менә муллаларга, бүгенге мөфтигә карата дәүләт хәзерге мизгелдә нинди тыныч күңел белән карый микән, әллә дәүләт читтә була алмыймы? Ул бар иде шундый теге фикер. Ул дини әһелләрендә дә бар иде. Безнең 14-нче маддә бар дип конституциядә аерылган дәүләт диннән дип тормышта алай булмый. Шуңар яңа мөфтигә инде өмет белән карыйлар. Бу яңа чакырыр дип, Усман хәзрәт инде ул бит чит илдәге теге фондлар белән катышлап, нитте монда карап тормады. Вахапчылармы, кемме кирдеме монда, Кремльдә инде рәхәтләнеп йөрделәр илә кебек. Бу Кол Шәриф мәчетендә дә моңар инде өмет белән һәм итеп карыйлар. Теге аралашу бар инде бер туктаусыз тәйтер идем мин теге даими рәвештә.